Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шаркаев Усман Уймәр улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Альбина, кияви Илмир, оныклары Динар һәм Айлана котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның котлауларына тормыш иптәше Румия Кәримовна, кода-кодагыйлары Тюкаевлар, Наил һәм Гөлсинә дә бик теләп кушылалар. Газиз кешебез Ульяновск өлкәсенең Татар Сайман авылында якты дөньяга аваз салган. Гади авыл баласы мәктәпне тәмамлап, ерак Венгрия илендә бронетанк гаскәрләрендә намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайта. Яшь егет кайтуынча яраткан кызына әйләнеп гаиләсен кыра һәм бергәләп Тольятти шәһәренә күчеп китеп, бүгенгесе көнгә кадәр шушында гомер кичерәләр. Булса да була инде ул олы хәрефтән шәхесләр. Борылып әткәй артыңа кара әле. Никадәр киң, озын юл калган анда. Күрәсеңме? Бу синең горур килеш үткән гомерең, матур узган елларың. Безнең кадерле кешебезгә 60 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Гомере безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Бар дус туганнары алдында олы ихтирамга казанган шәхес. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзендә, киңәшен дә табып юата да ала, аңламаганны ярып сала да дигәндәй. Без бала аныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез, әниебез белән тигезлектә матур картлык кичер. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 60 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 40 кына диеп булыр иде бит аңа. 60 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде. Бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Уфтанма әле гомер азагына, җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син ашыктырып зинһар картайма. Мин бәхетле итеп үземне бу дөньяда тоям. Чөнки иремне әти-әнисе бик акыллы итеп тәрбияли алганнар. Аның өчен гаилә, балалар беренче урында тора. Ул бар туганнарына карата да бик игътибарлы, ихтирамлы кеше. Аңа теләсә кайсы вакытта мөрәҗәгать итсәләр дә, ул беркемне дә кире кайтарып җибәрми, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Яратканыбыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Алда да ни бар эшләреңнең тиктауга үрләвен телибез. Гомерләрең матур җырларда итсен. Янәшәңдә һәр шәк сине яратучы, кадерле белүче якыннарың булсын. Балаларыңның игелеген күрергә язсын. Алар бит сине шул кадәр яраталар. Яраткан ирем, йөрәк нурым, күңел кояшым син. Бәхетемдә сыңар канатым. Пар канатларны бергә кагарга, очар өчен сине яраттым. Кыңгыраулы йөрәк, моңым синдер. Сандугачлы күңелем ярында. Мин бәхетле синең белән бергә яратам дип бирсәң янымда. Бар байлыгым синең мәхәббәтең. Зибәрҗәттәй кыйммәт үзеңдә. Кояшы да кирәк түгел миңа, җылы бер кимутур йөзеңдә. Син булганда бер кем кирәк түгел. Алмаштырмам алтын, көмешкә. Ходай сине биргән бәхет итеп, яратканы диеп минем өлешкә. Гомер буе яратырмын сине, синдер парым минем, канатым. Ышан минем сүзләремә җаным, алихәдәй күреп сине яраттым. Хөрмәтле Усман Умәрович, туган көнегез котлы булсын. Алда да якыннарыгызның җылысын тоеп, матур гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем дигән. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә,
sağdışlarga uğralma. Tuğan könüň ýokdy bolsun, karanlyda ýogalma. Qarama agan sularga ýaşligiňni kızganyp, uturma tuğan könümde ýaşleriňe şılanyp. İstin jiller nazlap seni, baş istinler payınlar, sayrar kuşlar kayın sayın, sinde yıla sayraklar. Bäxtli bolup kaýgy türme, sağdışlarga uğralma. Tuğan könüň ýokdy bolsun, karanlyda ýogalma. Bäxtli bolup kaýgy türme, sağdışlarga uğralma. Tuğan könüň ýokdy bolsun, karanlyda ýogalma. Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek oğarma, jeyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga. İlir bäxet bik küttürüp, şartlıgını da köp bolar. Gazit enken bulak gitken, iň zor bulak şu bolar. Bäxetli bolup paýly körme, sağdışlarga uğralma. Tuğan könüň ýokdy bolsun, karanlyda ýogalma. Bäxtli bolup paýly körme, sağdışlarga